Габдрахманов һәм инде яшел сөлгеле көрәшчебез Ахметханов. Габдрахманов турында бер ике информация әйтәсебез килә. Габдрахманов дөнья чемпионы, дуслар, көрәш буенча алкышлар аңа. Молодец. Һәм инде яшел сөлгеле көрәшчебез Ахметханов Илдан. Илдан, 97 елгы егетебез, Балтачтан. Мә, синекеләр бу. Әле Илдан өйләнмәгән. Титулларын санап китсәк, Илданның Рәсәй Федерациясенең 2004-2005 чемпион, Кубок Сибири шулай ук беренче урын, Минсельхоз 2016-2017 өченче урын һәм 2019 елда икенче урын диелгән. Һәм инде безнең Илданыбызның тренеры Габдрахманов Ранил диелгән көрәшләребез. Әйдәгез уртага. Итак, көрәшебез кызу көрәш булачак. Дөнья чемпионы һәм инде шулай ук чемпионыбыз, Татарстан чемпионы. Стойкага басабыз, егетләр. Инде ишеткәнегезчә, егетләребезнең икесе дә асыллар. Күп бәйгеләр откан. Бар микән, алым бәяләнми. Бер Юк, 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 ага. Менмә, Инсаф, менмә яре. Бер бармак. Баш бармак, Артур, бал дигәнне аңлата. Монысы указательный бармак дигәнне аңлата. Әйе. Бер алым. Ватанны туктатып торабыз. Ә. Дуслар, монда мин генә аңламыйм микән? Монда кайбер кеше, күп кеше аңламыйдыр, әйме? Менә бу баш бармак булса, бер балл дигәнне аңлата, әйме? Бер бармагы икән, бер активность дигән шикелле. Әйе, ие, ул иман бармак. Әйе, ике тапкыр ике ике иман бармак аласың икән, бер балл була. Менә шушындыйрак монда кагыйдәләр, дуслар. Элек вакытта активность дигән әйбер бар иде, шушы активность яңадан кайтарганнар булып чыга инде. Опа! Ике балл. Менә бусы ике балл инде, Артур. Ике баллык. Безнең алым булды. Ул да булса Ахметханов Илнан, яшел сөлгеле көрәшчебез. Балтач егетебез. Балтач егетебез. Ә безнең әзерләнә тора. Дүртенче парабыз ул да булса Тимергалиев һәм инде Биктимиров. Һәм инде шуның белән безнең беренче әйләнеш 60 килограммга кадәр авырлыктагы егетләр арасында туктап торачак. Һәм шулай итеп әйтәсебез килә, 70 килограммга кадәр авырлыкта булган егетләр әзерләнә тора. 70 килограмм. Хисматуллин һәм Гараев. Бер балл. Бер балл кызыл сөлгеле көрәшчебезгә. Исәп 2-гә 1. Әлегә яшел сөлгеле көрәшчебез җиңеп бара. Илданның безнең 2 баллык алымы бар. Бәялибезме? Шулай ук 2 балл. Ахметханов Илдан, яшел сөлгеле көрәшче. Инде егетләребезнең, егетләребезнең алдынгылар икәне күренеп тора, Артур. Шулай күп бәйгене җиңгәннәр икесе дә. Алымнары матур, күтәреп алып салалар әйе бит. Сөякләре юк буй аларның. Умырткалары юк. Аңга бөгелми инде кеше. Ну, синең белән миннән булмый инде ул. Көрәшчеләрдән генә була. Алым, алым бәяләнми, яшәсен көрәшчегә бер активность. Да, моны беләм мин хәзер. Бер активность, бер имән бармак. Вакыт, вакыт, бәйли, бәйлибез егетләребезне. Сөлгеләребезне бәйләдек, көрәшчеләребез уртага. Әлегә безнең яшел сөлгеле көрәшчебез җиңеп бара, исәп әлегә 4-кә 1. Ложиться. Алым бәяләнми. Алым бәяләнми. Опа! Шулай ук бер балл. Яшел сөлгеле көрәшчебезгә бер балл. Ишәп, бишкә бер һәм инде кисәтү кызыл сөлгеле көрәшчебезгә. Вакыт һәм инде шушы аланда исәп 6-га 1 белән яшел сөлгеле көрәшчебез җиңү яулады. Балтач егете. Ахмедханов Илнар. Безнең рәхмәт егетебезгә. Һәм 60 килограммга кадәр авырлыкта булган егетләребезнең соңгы алышын бирегә чакырасыбыз килә. Тимергалиев һәм инде Биктимиров. Тимергалиев, Биктимиров, егетләр, бирегә рәхмәт итәбез, егетләр. Кызыл сөлгеле көрәшчебез Тимергалиев Фәннур. 94 елгы егетебез. Шыңар авылыннан өйләнмәгән, республика ярышларында катнашкан район чемпионы. Алкышлар көрәшчебезгә. Әбиуллин Илфат. Яшел сөлгеле көрәшчебез Биктимиров Ленор 1987 елда Тимершык авылында туып үскән. Бер кыз үстерә, гаиләле. Әйе бит. Шулай ук титулларына килсәк, күп мәртәбә үз авылларының Саба батыры диелгән һәм аның тренеры Шакиров Шамил. Көрәшчеләребез уртага. Ленур, микрофон биреп тормыйбыз. Әйе, үзеңә сөлгең бар синең. Сөлге белән җырла хәзер, көндәшең белән эләктереп генә. Ике саба батыры көч сынаша, икесе бик тә көчле көрәшчеләр. Тимершыкларга шаккатмыйм, алар җырлыйлар да шулай киемен алмаштырып сразу келәмгә дә чыгып көрәшергә можетлар. Тимершык егетләре шундый, шулай ук Шыңгыр егетләре дә, Шаңар егетләре дә бер дә бирелеп тормыйлар әйе бит. Ә, Ленур әйтә болай ди, әгәр дә ди, җиңәм икән ди, дүрт җыр җырлыйм ди. Тагын дүртне. Әйе, җиңеләм икән сигезне ди. Әбәү. Так что, Ленур, Так что, Ленур, давай. 12 җырың әзерлә син. Әйе. Ерак итмәгез, егетләр, уртага, келәмнең уртасына көрәшәбез. Безнең кызыл сөлге белән Шаңгар авылы егете, яшел сөлге белән Тимершыкныкы. Әлегә безнең вакыт бар, исәп 0-га 0. Егетләр көрәшәбез. Бармы? Чиста! Чиста җиңү! Чиста җиңү һәм инде барыбызны да дүрт җыры белән бүләкләп китәчәк безнең Биктимиров Ленур, Тимершык авылы. Гол Данир. 2000 елгы егетебез Теләчедән. Да, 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 наш. Ул да булса өйләнмәгән студент Казанского педагогического колледжа. Титулларына килгәндә Сабантуй батыры һәм инде Теләче чемпионы. Тренеры Сафин Алмаз. Яшел телле көрәшчебез Латыйпов Фәннур 1991 елда Балтач районы Салавыч авылында туып үскән, әлегә өйләнмәгән, титулларына килгәндә күп тапкырлар Балтач район Сабан туйлары батыры, Балтач районы батыры, шулай ук Татарстан батыры һәм второе место на Кубке президента диелгән тренерга килгәндә Галиев Алмаз. Көрәшчеләребез уртага. Келәмдә безнең Теләче һәм Балтач егетләре бил алыша. Егетләр уртага. Егетләребез шулай ук күп тапкырлар район Сабантуй батырлары. Әзерләнә тора безнең дуслар, 80 килограмм кадәр авырлыкта егетебез. Әглиуллин Дамир. Кисәтү, Кызыл Сөлге көрәшчегә. Хабибуллин һәм инде Әглиуллин әзерләнә тора. Әлеге кызыл сөлгеле көрәшчебезнең бер кисәтүе бар. Уртага, уртада көрәш алып барып җитәбез, егетләр. Егетләребезнең вакытлары күп. Шулай булгач, матур көрәш, көрәш алымнары көтеп калабыз егетләрдән. Әлеге исәп әйтеп киткәнчә, 1-0. Балтачтан Фәннур Ладыйпов. Бәйләргә вакыт. Туктаттык. 2 минут вакыт узып китте. Егетләрнең билләренә сөлгеләрне бәйлибез. Әлеге исәп әйткәнебезчә 1-0 Балтачтан Ладыйпов Фәннур. Әлегә җиңеп бара. Безнең теләче егетебез Данирның бер кисәтүе бар. Стойкага басабыз, егетләр. Башладык. 2 минут вакыт китте. Билләренә бәйләдек егетләрнең. Бәялибезме? 2 балл Казан сөлгеле көрәшчебезгә. Теләчедән Муликов Данирга 2 балл. Әлеге исәп 2, 2-гә 1. Инде Теләче егетебез алга чыкты безнең. Теләчеләр булдыралар алар. Молодец, бал! Бәялибезме? Бер балл яшел сөлгеле көрәшчебезгә. Үз тидерде. Балтачтан Фәннургә Латыйпов бер балл. Әлеге исәп безнең 2-гә 2. Вакытны әлегә туктатып торабыз. Безнең Балтач егетебез Латыйп Фәннур табиб янында. Бәйләнгәч, Дамир әйтмешли, бөтен әйбер дә үзгәрергә мөмкин, шуңа күрә дә әлегә исәп 2-гә 2. Балтач һәм Теләче егетебез көч сынаша. Балтач йөрмәй дә басты икән. Китте, китте, китте. Оп, ике балл. Бәялибезме? Чиста, җиңү. чиста җиңү бирелә безнең кызыл сөлге көрәшебезгә. Теләче, вперед! Хәмер чиста җиңү белән Теләче егетебез алын алды. Кызыл сөлге урынга лаек булды. Үзегезнең паспорт номерларыгыз, ягъни паспортларыгыз белән Рәсил янына килегез, стол для регистрации урынында язылырга кирәк булачак. Итак, көрәшебезгә килгәндә 90 килограммга кадәр көрәшчеләребез, финалистларыбыз. Кызыл сөлгеле көрәшчебез Хузяхметов Ильяс, 96 елгы егетебез, Саба районы Олыяз авылыннан, өйләнмәгән, күп тапкырлар Саба районы батыры, район батыры, Саба туйларында күп тапкырлар абсолют батыр алган егетебез. Тренеры Закиров Данис. Шулай ук яшел сөлгеле көрәшчебез Габидуллин Насыйп. Инде безнең Насыйбыбыз шулай ук күп тапкырлар Сабантуй, район һәм Татарстан батыры, аның тренеры Идиятов Илшат. Дата рождения 25 12 87. Нәгә билгеле булачак, кем төп батыр икән бу 99 үлчәү авырлыгында. От 03 05 2012. Село Тимошик. Бәялибезме? Кисәтү аркасына яткан өчен кызыл сөлгеле көрәшчегә. Мин кирәкме? Кунфу ясама? Әйе, менә. Мин Биктимовка җибәрмен, короче. Так, ничәнче? 2 балл, 2 балл кызыл сөлгеле көрәшчегә. Әлегә исә безнең 2-гә 1. Кызыл сөлгеле көрәшчебез әлегә алда бара. Инде көрәшчеләребез беренче, икенче урын өчен бил алыша 90 килограммлы үлчәү авырлыгында. Кызыл сөлге белән Сабадан Ильяс һәм инде яшел сөлге белән безнең Габидуллин Насыйм. Егетләр көрәшәбез. Халык сездән матур алымнар сорый. Бер балл кызыл сөлге көрәшчегә һәм көрәш алымнары күрсәтмәгән өчен яшелгә кисәтү. Шуның белән исәп 4-кә 1. Килә башладылар. Да икесе дә аннары җибәрәм диде. Ике ятып өч аттылар. Гарип Саяз. Әй, алар җибәрә. Бәялибез яшел сөлге көрәшчебезгә бер балл. Шуның белән исәп 4-кә 2. Әлегә безнең кызыл сөлге көрәшчебез җиңеп бара. 30 секунд вакытлары бар егетләрнең сөлгеләрен билләренә бәйләгәнче. Daha ничә ничә весовой калды монда? Ике балл кызыл сөлгеле көрәшчебезгә. Һәм туктаттыкмы? Туктаттыкмы? Хөкемдә. Вакыт, вакыт бәйлибез егетләребезне. Әлегә 6-га 2. Егетләр, вакытка бассак, вакыт бара булсак. Молодцы. Это финал, это финал, дуслар. Алтыга ике исәп. 90 килограммга кадәр үлчәү категориясендә көрәшүче егетләребез. Инде берсенә дә билләрен бирәсе килми. Яшел сөлгеле көрәшчебезгә. Нәрсәдер бар бугай уза. Бирәбезме? Бер балл, бер балл бирдек безнең яшел сөлгеле көрәшчебезгә. Кискен көрәш бара. Әле берсе, әле берсе алымнар ясыйлар. Ике балл, ике балл бирелә безнең кызыл сөлгеле көрәшчебезгә. Сигезгә биш. Һәм шуның белән туктаттык чиста җиңү. Бу очрашуда безнең Саба районыннан Хузиахметов Ильяс җиңү яулады һәм беренче урын 90 килограммлы үлчәү авырлыгында. 89 елгы егетебез Симет авылында өйләнгән, ике баласы бар. Титулларына килгәндә, ул да булса чемпион, президент Республика Татарстан, Саба, Сабан туе һәм инде күп кенә чемпионатларда чемпион булган егетебез Сабаның төп батыры 2013-2019-да. Тренеры Ахматуллин Илгизәр. Яшел сөлгеле көрәшчебез Мухаммедов Рамил 1992 елгы Теләче районы Олы Мишә авылы егете, өйләнмәгән. Шулай ук күп тапкырлар Сабан туй һәм район батыры. Тренеры Самигуллин Рафис Таһир улы. Менә Дамир, ә, Дамир, менә монда миңа бик тә авыр булачак, потому что чөнки ике көрәшчене дә яхшы беләм, икесе бик яхшы көрәшә. Икесе дә якташ дисәң дә була. Ләкин, ләкин җиңүче берәү генә булачак, миңа калса. Инде беренче, икенче урын өчен бил алышалар көрәшчеләребез 100 килограммлы үлчәү авырлыгында. Безнең икебез артык бәйләп куеп керсәк, боларның берсенә торабыз инде. Син 50 кило. Мин 37. Әле ашамаган килеш әле ул. Әле ашап бу. Ашап, бигрәк әйбәт. Кыш көне. Бәялибез. Бер балл, бер балл бирделәр Рамилгә. Көрәшебезне дәвам итәбез. Көрәшә бит инде. Инде кулларына килгәнчә көрәшчеләребез көрәшәләр. Инде берсе безнең Саба районы Симет авылыннан, икенчебез Теләче районы Олы Мишә авылы егете. Аркасына яткан өчен таза сөлгеле көрәшчебезгә кисәтү. Рамил болай гына бирми ул. Исәп әлегә 2-гә 0, яшел сөлгеле көрәшче исәбенә. Тагын 20 секунд вакытыгыз бар, егетләр. Аннан соң бәйләрбез миңа калса көрәшчеләрне. Финал 100 килограмм. Бәялибез. Бер балл. Бер балл бирелде безнең Дилүскә. Һәм вакыт, вакыт бәйлибез көрәшчеләребезне. Ә егетләрне бәйләгән арада мин киләсе көрәшчеләребез белән таныштырып китәсем килә. Ягъни әзерләнә торсыннар. 100 килограммнан авыррак булган егетләр арасында финал көрәшендә Закиров Данис һәм инде Сабиров Денис. Дилүс, гафу итегез. Менә анысы бик авыр, авыр булачак. Закиров һәм Сабиров. Егетләр әзерләнә торабыз. Инде сүзләребезне бәйләдек. Икегә бер исәп. Соң алымны безнең Дилүс алды. Башладык. Юк, алым, алым бәяләнми. Бәялибез. Ике балл, ике балл Дилүскә бирелде. Исәп 3-кә 2. Алга таба дәвам итәбез. Тагын минут ярым вакытыгыз бар, егетләр. Ике балл һәм кисәтү. Кисәтү безнең Рамилгә бирелә. Исәп 6-га 2. Бер минут вакытлары калды көрәшчеләребезнең. Искәртеп китәбез, дуслар, бездә лотерея уены берничә мизгелдән соң анысын да ачып җибәрәбез. Шуңа күрә дә билетларыгызны алып калырга өлгерегез. Әгәр дә инде, әлбәттә, ул лотерея билетлары калган булса. Исәп 6-га 2. 45 секунд вакытыгыз бар, егетләр. Тайм-аут. Вакыт алабыз, туктатабыз, егетләр. Дәвам итәбез. Әлеге исәп 6-2. Чиста вакыт китте көрәшчеләребезнең. Хөкемдар. Алым бәяләнми. Бәяләнми. Болай яттан беләсең син? 15 секунд. Вакытлары калды. Әлегә безнең Сабадан, Симет авылыннан Закиров Дилүс алда бара. Әле алай итеп бирешеп булмый, 15 секунд бар. Нәрсә буласын белеп булмый. Рамил, әйдә. Бөтен Дәвам итәбез. бөтен бөтен теләче өчен. Вакыт, вакыт. Һәм бу алымда дуслар җиңү яулады. Закиров, Дилүс дуслар, чемпион! Беренче урын һәм инде Рәсәй кубогында шулай ук Поволжьеда беренче урын алган егетебез, тренеры аның Закиров Дилүс. Инде безнең яшь үсмер көрәшчебез Сабиров Дилүс 1998 елгы Балтач районыннан өйләнмәгән. Инде күп кенә район Татарстан һәм Сабантуй батыры, аның тренеры Галиев Алмаз. Менә монда тагын да авыррак. Берсе Сабиров. Берсе Закиров. Берсе Закиров. Закировын бик яхшы беләм. Сабировның фамилиясе мощный. Ошыймы сиңа? Яхшы, легендарный фамилия. Бәялибез. 2 2 балл. балл, 2 балл. Казан сөргеле көрәшчебез Дилүс Даниска 2 балл. Чиста. Чиста, чиста җиңү белән Хәмитов традиция буенча 5 ел рәттән чемпион исеменә лаек булды. Закиров Данис! Sorun barra, elin yürüyüşü sıralı, ettirem babat babat. Безнең килгәндә беренче елдан башлап монда үзләренең күп хезмәтләрен керткән бер ике егетебезне безнең семья исеменнән бүләкләп китәсе киләдер. Аның берсе Айдар Ханифуллович, икенчесе Динар Биктимировка безнең бүләгебез бар семья исеменнән. Кешедән кеше алкышлар, дуслар. Безнең кадерле кунакларыбызга шушындый истәлекле бүләкләр. Айдар әфәнде.